Роботлар дип язып куйма, яме, Искәндәр, Илгизәр. Авыл кешеләре сорамый инде. Башка авыллар керәләр дә инде, сорыйлар инде. Бездә андый юк дип аптырап чыгып китәләр инде. Авыл кешеләре сорамый. Беләләр инде. Ихтыяҗ да юктыр инде. Бездә алай исерек күренми инде авылда. Бары башка авылларга караганда менә шушы теге, может, колхозный бит инде, биш авылдан колхоз инде. Безнең авыл барыбер әзрәк нирәк инде. Эчүчеләр әзрәк иде дип уйлыйм мин. Кибетне 2000 нче елны ачтык, февраль аенда. Юк, аракы сату идеясе булмады бер кайчан да. Ну, безнең башында бар иде пиволар. Ну, аннан соң хөкүмәт тарафыннан бик кыстадылар кибетләргә аракы куярга, һәрбер кибетләргә дип. Ни, аракы булмаган авылларга бигрәк тә кыстадылар. Ул вакытта инде өчен микән дип йөргәндә, әни тыйды инде. Моңарчы ди яшәдек бит, нәрсәгә ул сиңа аракы диде, аннан соң бөтенләй итмәдем. Йөрмәдем аракы. Менә пивоны гына туктаттык, аннан соң сатулар тагы да әйбәтрәк булыр. Монда сатылмас иде ул безнең авылда. Аракы торса да. Авылда менә шулай мәчетләрдә кичләрен шулай җыелып, җәмәгать белән киңәшәдер идек без. Менә киңәш, шура була бит инде. Шул киңәшегез дигән Аллаһы Тәгалә Коръәндә дә киңәшеп менә нишләтеп инде ул бетереп була, кибетләрдә инде нишләтеп бетерергә, менә дуңгыз фермасы бар, аларны нишләтеп бетерергә дип без борчылган идек, ул үзенә үзе әлхәмдүлилләһ инде бетте. Менә шунысы иң сөенечлесе, бер авыр булмады, бер кеше ник сатмыйсыз дигән тавыш та чыкмады, кибетчеләр дә берсе әйтмәде, менә шулай итеп бик җиңел генә үзенә үзе без әз генә тырышлык кылдык. Җәмәгать белән сөйләштек, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән менә үзе бетте, әлхәмдүлилләһ. Иманда бөтен хикмәт шушында, халыкта иман булганга. Ә халыкта менә шу иман булмаса, иман булмаса, моны каршы чыгучы да булыр ие, талаучысы да булыр ие безне, шелтәлүче дә булыр ие. Менә шушы иман булгач халыкта, әлхәмдүлилләһ инде, менә төп сәбәбе менә шу халыкның иманлылыгыннан инде бу, сүз дә юк. Өч кибетебез эшләп тора менә, дүртенчесе инде промтовар кибете. Монда харамнар сатылмый, әлхәмдүлилләһ. Хәләл ризыклар, хәләл колбасалар, әлхәмдүлилләһ. Менә бит җиләк-җимешләр, печеньелар алалар, ипи инде, самый главный, ипи, батон күбрәк. Авыл бик бай яши инде, мул тормышлы. Авылда кырыклап хуҗалыкта тракторлар бар, э, техникалар, машиналар күп инде. Һәр хуҗалык үзенең пай җирен алып, Һәрберсе шунда чәчеп, урып, эшкәртеп, шулай итеп күпләп мал асрап, шулай итеп яши инде. Авыл дини. Кечкенә балалардан алып 80 яшькә кадәрге бөтен ир-атлар намаз укып, мәчеткә йөреп, шулай итеп яшиләр. Менә ул хәзер бер җирдә дә аракы эчү аның хәлле ни түгел бит инде. Күп җирдә исерек дигән авыллар да айнып бетеп бара бит инде хәзер. Монда Буҗида гына хикмәт түгел. Но инде Буҗи күп җирләр белән чагыштырганда грамотныйрак авыл, аек уйлы дип әйтик инде теге, ничек дип әйтеп була. Ул бөтен әйберне иң элек эшләп бара. Дингә күчәсе икән, ул аны эшли. Бизнеска күчәсе икән, тоже иң элек буҗи эшли. Менә бөтен ние дә шундый. Элек бит колхозга начальство кунак булып килсә дә эчәсе иде. Менә мин колхоз тирәсендә йөрдем инде. Һәркемне кунак итәсе иде. Обязательно аракы белә инде. Ул аның тәртибе, законы шулай бит инде. Бездә элек-электән э, дини мәсьәләләр бик көчле инде. Э, бик шундый традицион матур гадәтләр бар иде бездә. Халык дингә бирелеп китте хәзер. Мәчетләребез, Аллага шөкер, бик матур эшләп китәләр. Шуңа күрә э, берсеннән берсе күреп мәчеткә халык җыела инде. Халык аракыларны да хәзер эчмәскә дип уйлыйлар инде. Ну, эчкән кеше бер вакытта да өзелми инде, ул арытаба инде ул. Күрше авылларга баралар инде, безнең үзебездә менә ничә 3-4 кибет бар инде. Аның берсендә дә даже сыралар да беренче сатылмый инде. 100% бер нәрсә дә бер вакытта булмый инде ул. 100% була алмый, аның арада бар була. Алар да инде санарлык кына, әлхәмдүлилләһ. Безнең авылда менә 200 ләп хуҗалык инде, шуны 190 Сигезендә инде халык яши, әлхәмдүлилләһ. Бездә буш путемнар юк. Менә, менә бигрәк тә мине моны журналистлар килгән саен әйтәм инде, бездә яшьләр дә бик күп. Менә күп җирдә бит инде яшьләрне авылда калдыру шундый проект эшли бит инде. Ә бездә калдырасы түгел, менә тотарга кирәк. Менә клублар бездә бик иске инде, иске генә. Бер спорт шундый ниләр юк. Бер шундый кызыктыра торган яшьләрне әйбер юк инде менә.